Кисе 1 августта Аталташ Яштар Мәгариф форумы тамамланды. Елайыр районында 4 көн дәвам иткән сара һөдемтәләрен студиябыз кунагы Аталташ форумы директоры Айбулат Ямилов менән барлайбыз. Хәерле иртә, Айбулат. Хәерле иртә. Абат хәерле иртә, студиялы күрүгә шатбыз. Асынлап та 4 көн дәвамында без БС телеканалында күрһәтеп тә бардык, Аталташты көндә карап бардык. Хокландык, горурландык, бик зур масштабта үткән бик афарин эшләнегез командагыз менән. Нинди һөдемтәләргә ия булды һәм нисек форум үтте ул? Асылташ форумы гөрләп үтеп китте. Тавышымда әҙерәк утырган, йоҡо туймаған. 4 көн эсендә 500-дән ашыу катнашучысы булды. Төрле региондардан яшьтәр килде. Программа бик насыщенный булды. Күп спикерлар сыгыш яһаны һәм Асылташтың катнашучылары әйтеүенсә, Асылташ бу елны бигрәк тә шәп үтте. Biz buğa ышанабыз, biz buğa inandıq, biz bit ятмаларда кара бардык көн һайын. Абына Айбулат әйтеп үттең битендә 500-дән ашыу катнашучысы булды. Республиканың кайһы төбәктәреннән яшьтәр әүдемлек күрһәтте һуң? Асылташ форумына Мәскәү калаһыннан, Санкт-Петербургтан, Казаннан, Оренбургтан, Челябинск областьтан һәм башка регионнардан яшьтәр килде. Башкортстанда туып үскән яшьтәр, әле укып йөргән, эшләп йөргән катнашучылар булды һәм даже северный яктан да катнашучылар форумга килеп еттеләр. Калган катнашучылар инде үзебезнең Башкортстанда яшәгән яшьтәр, яшь якташлар берлеге активистлары һәм бүтән организацияларның активистлары һәм әйтеп китәргә кирәк, бу елны яшьтәр беренчегә күп яшьтәр катнашты. Бу бик шәп, чөнки безгә яңа активистлар килә, үзен күрсәткән яшьтәр күп бар. Әлбәттә. Шулайыкта эфирда да күрүп үткәнек, итләһең Айгөл карта турайына Башкортстандан һәм төрле яктардан Елайырга ошайтып теге еп булганнарын. Шултай катнашучылар булганнарын. Катнашучылар, спикердар, бөтәһе организаторлар каян килгәннәрен күрһәттеләр. Бөтә райондан да катнашучылар бар. Бөтә республиканың районында бар. Димәк, бөтә республика был сарала катнашты. Республика яшьтәре дип әйтә, кистә яңлышмаспыз. Юк. Шулайыкта спикерларга килгәндә яңгына әйтеп үттең, кемдәр булды ул спикердар? Спикерлар бик күп булды. Отдельно кемнедер спикерлар выступление буенча выделить килмәй, чөнки һәрбер спикер безнең бик шәп кеше, профессионал үз эшен алып барган. Нинди темаларга выступление булды? Медиа буенча практикалар үтте, нисек карьерный рост һәм профессиональ эш, экология буенча, безопасность буенча һәм СВО тематикаһына сыгыштар яһаналар безнең спикерлар. Күрдек. Абына һәр форумда күңел асудан тыш 7 темаларга һөйләшүдәр була бит инде. Бүгенге яшьтәрдә нимәләр борсый һуң? Уларда сисү юлдарын таптыгызмы? Табу әле алда буласак, яшьтәр үзенең һорауларын Азат Шамилович Бадрановка бирделәр. Күп һораулар булды, одаг итеп һөйләштек. Азат Шамиловичка зур рәхмәт, яшьтәрдә тыңлаган өчен һәм яшьтәрне нимә борсый әлеге мәлдә ул тел, нисек аны хакларга, нисек популярлаштырырга һәм эш урындары, стипендия буенча һораулар сыкты, общежитиялар буенча һораулар сыкты. Әйтеп китәргә кирәк, безнең катнашучылар бик активны һораулар бирделәр, һәрбер һорау язылып барды, ышанып калам. Киләсәктә хәл ителәсәк. Шулайыкта Башкортстан яшьтәре төрле республика, федераль кимәлендә конкурсларда әүдем катнаша. Безнең Сәлимдә хәзер икенче өлештә Тавридала катнашучылар менән тура әңгәмә буласак. Ошо юсыктан хәзер яшьтәр актив бит инде. Проектларда күп ядылар. Киләсәккә нинди пландар? Асылташ форумында Росмолодежь гранты конкурсы үтте. 1 миллионга тиклем, 1 миллионга хәтлем грант оттылар яшьтәр, үзенең проектларын реализовать итәсәктәр үтендә. Бага тиклем мондый масштабта, мондый объемда безнең грант конкурсы булманы. Бик шәп безнең яшьтәргә ошондай возможность килеп сугуына. Төрле проекттар реализовать итеп, социаль сферада эшләйсәк дип ышанып калабыз.
Аңлашылды. Бына форум катнашучыларның ашау, яшәү шарттары нисегрәк турында, булды ул? хатта һәбе ямгырдар да куркытманы шикелле. Ямгырдар куркытмады, әйтеп китәргә кирәк, мин иртәрәк килдем бит инде, организаторлардан да алдарак килдем, 26 июльдән бирле. Дауыл булды, ямгыр булды, һавык булды, мин шапкада йөрдем. Катнашучылар, организаторлар килеп иткәйне, ямгыр да юк, дауыл да юк. Кояш балкып тора, яшьтәрдән яшьтәр елмайып тора, шәп, бер ниндәй дә теге погода карты. Вот, шуңа ашау буенча, яшәү буенча яшьтәр палаткада яшәде, ашату бик яхшы булды, төрле неләр булды, тематический мастер-класстар һәм Гонка Батыров үтте, күп саралар үтте. Әйдәгез шул осталык дәресләре турында тулырак һөйләп үт әле. Ниндәйрәк булды һуң осталык дәресләре? Осталык дәресләре ул традиционный эштәр буенча практикалар үтте, анда сагыз эшләү буенча, кара сагыз эшләү, һәм уктан ату, төрле нагрудниктар эшләү, һәм башкалар булды. Менә әле караганда Асылташтың иң мощный вакыты диете өлеше Гонка Батыров, Батырдар ярышы, яшьтәр бысракта хуңып, үзләренең теләге буенча вот шундый сара үтте. Қалай көңілі ол? Һәр беренең йөзендә елмаю бит әле. Бу иң мөһиме. Айбулат, шулай ук гранттарға келгенде, тәүге Асылташта катнашканда безгә гранттар бирелә торган 10 мең шулайрак. Бага тиклем үзебезнең хәл белән, үзебезнең көс белән грант конкурсын үткәрергә тырыштык. Бу ел инде әйткәнсә, Росмолодежь гранты ярдәмендә 1 миллионга тиклем грант тоттылар. Күп проект катнашты, 150-дән ашу заявка булды, һәм уларның иң шәбе, иң үсүләрен Асылташ форумында адагында объявлять иттек. Ниндәй проект инде? Кемдер булды? Төрле проекттар булды, выделять итеп тормайым, безнең социаль сетьләрдә яшьтәр кирип караһындар, азакламай бөтә проекттар үз эшләрен алып барасак. Һәр сара бына иң матур, иң сагу мәлдәре менән истә кала бит инде. Бына быелгы Асылташ мәгариф яшьтәр форумының иң үзенчәлекле мәлдәрен һанап үтәле. Иң үзенчәлек мәлдәре ул форматтыр. Бу елны безнең масштаб бик олайды, бага тиклем 300 катнашучы булгайны, бу елны 500-дән ашу катнашучы булды. Һәм инде яшьтәр Асылташ форумын елдан-ел шәбрәк үткәрергә тырышабыз. Шул ук Гонка Батыров, шул ук наполнение спикердар, федеральный спикерларын сакыру. Елдан-ел тырышабыз. Һәм Асылташ үзе ул мощный проект, шуга ышанып калам, катнашучылар ошагандар дип. Шулай ук та мәгариф ошо проекттардан тыш кискеһен һеҙҙә күңел асыу сараларла бик әүҙем үтте. Беҙ ҡарап та бардык, концерттар үтте. Бүреләр төркөмө сығыш яһаны, шулай ук та Рәсәй кимәлендә билдәле артисттар да килеп сығыш яһағайнылар. Ошо хаҡта тулыраҡ нисек үтте кискеһен дискотекалар? Безнең әйткәнсә теге көндә хедлайнерлар булды. Беренче көнне ул Бүреләр төркеме, икенче көнне Тимур Ямалов, Ильяс Батыргариев сығыш яһаны, Динара Галямова сығыш яһаны. Һәм финалда безнең Бишбармак төркеме булды һәм Лаут дигән төркем сығыш яһаны. Шулай да бына Айбулат иң актуаль темаларды һыҙыҡ өҫтөнә алып үтәйек әле. Ниндәй темаларҙы астығыҙ, ниндәй темаларға һөйләшеүҙәр күберәк булды? Яшьтәр үҙҙәре һорау биреү буйынса ул телде һаҡлау һәм тәбиғәтте һаҡлау эш урыны. Өс һорау основной тип йәштәрҙе борсоған һорау дип әйтеп була. Катнашучыларга келгәндә, без карап үткәнек шулай ук та безнең видео язмаларда катнашучылар килгәндә, уларда оештырыусылар кул сабып, ошолай йылы гына итеп каршы алдылар һәм төрле исемле командалар булды. Без элек мин катнашкан вакытта элек команда образование дигән нәмә була торгайны. Һәм ошо ютыктан нисегрәк эш барды? Иң беренче возможность булганда Асылташтың организаторларына һәр береһенә рәхмәт һүҙен еткерәһем килә, сөнки алар
2-3 ай дәвамында үз эшләрен апарды. Уларга зур рәхмәт. Тырышкан өчен, үз вакытын биргән өчен, катнашучылар белән нинди эшләр апарылды. Ул шул әйтеп киткән сәбитендә команда образования булды, квесттар үтте. Яшьләр үзара аралашу өчен, танышу өчен һәм берләшү өчен эшләр апарылды. Минеңсә, был эш бик яхшы үтте, чөнки яшьләр бер-бере белән аралашып, танышып, уже ниндидер пландар төзи башланалар. Был момент бик важный дип уйлыйм, чөнки яшьләр бер-бере белән коммуницировать итәргә тиеш. Dur рәхмәт әңгәмә өсөн, Айбулат, бындай форум беҙгә кәрәк. Башҡортобоҙҙың аҫыл йәштәре киләсәктә үҙ урынын табыр һәм бына Аҫыл таштан алтынға әйләнһен. аҫыл таштан алтын таштарға, алтынға әйләнеп, беҙҙең милләткә файҙа килтереп, Алла бирһә, артабанда эшләргә насип булһын дип теләйбеҙ. Dur рәхмәт әңгәмә өсөн. Студияла ҡунаҡта Аҫыл таш йәштәр мәғариф форумы директоры Айбулат Йәмилев булды.